Ерепкені ауылы мәдәниет йортына урнашкан сайлау участогына килгән һәркемнең ишектән кергәндә үк тән температурасы үлчәнә, маска, перчатка бирелә, куллар антисептик белән эшкәртелә. Бу процедураны үткәчтән соң куркынычсызлык чаралары күрелә. Через каждые 15 минут принимаем чистую воду. Әлеге сайлау участогында санитар куркынычсызлыгы буенча барлык кагыйдәләр төгәл үтә башкарыла. Тавыш биредә озак тоткарланып туру юк. Бюллетеньне урныга салганнан соң чыгып китү өчен аерым ишек каралган. Это долг, обязанность каждого гражданина выбирать. Исемлектә 200 артык тавыш бирүче 38 кешене сәламәтлекләренә бәйле өйгә барып сайлаталар. Һәр партиядән күзәтүчеләр бар. От разных партий. Бердәм Россия гадел сайлаулары өчен һәм башка партияләрдән күзәтүчеләр сайлау процессын һәм комиссияның эшләвен күзәтә. Территориаль сайлау комиссияләре рәисләре белдергәнчә, Нурлат районы һәм шәһәре буенча тавыш бирү сайлаучылар өчен куркынычсыз һәм тыныч уза. В Нурлатском районе Нурлат районында 40 участок сайлау комиссиясе эшли, 16 меңнән артык тавыш бирүче исәпләнә. Бүгенге көндә барлык сайлау участоклары штат режимында эшли. Нәтиҗәләр шатландыра. Бүгенге көндә гражданнар тавыш бирүдә бик актив катнаша. На сегодняшний день 16 Шәһәр буенча бүген 16 сайлау участогы эшли, 15-се төп берсе хастаханәдә. Иртәнге сәгатькә исемлектә 26750 сайлаучы теркәлгән. 6 көн дәвамында Нурлатлылар бик активлык күрсәтте. Аеруча ял көннәрендә, кичә 30 июньдә шулай ук Нурлатлылар бик актив булдылар. Пандемиягә бәйле сайлау участокларында җыр музыка ишетелми, буфетлар эшләми, әмма халыкка гражданлык бурычын үтәргә бу кымаушы уламый ди. 23-28 сайлау участогына тавыш бирергә килүчеләр. Ул шәһәрнең 4-нче мәктәбендә урнашкан. Исемлектә 2000 артык сайлаучы. Шуның яртысыннан артыгы алдан тавыш бирү көннәрендә үз гражданлык бурычын үтәгән. Һәркем бу әһәмиятле вакыйгада зур җаваплылык тоеп катнаша. Бу безнең балаларыбыз өчен кирәк булачак, оныкларыбыз да өчен кирәк булачак дип уйлыйм мин. Һәм дә безнең киләчәгебез өчен кирәк булачак дип уйлыйм. Гражданнар хокукларын саклау, Россия Федерациясының гражданнар социаль яклауын саклау, хөкүмәтне тагын да көчлерәк ясау, аның ресурсларын чит илгә чыгармау, гаилә мәсьәлесенә күтәрелә, тел мәсьәлесе дә бу конституцияләргә күтәрелә. Илнең төп документы 1993 елда референдумда кабул ителә. Шул еллардан бирле аңа берничә тапкыр үзгәрешләр кертелә.